Һәм шундый вакытлар бар. Рамазан, мисал өчен Рамазан. Башка вакытта бер изгелек кылсак, 10-га тапкырлана, иде бүген 1000-гә тапкырлана. Рамазанда 1000-гә тапкырлана. Мин шундый мисалны яратам. Бәлки сез без бала чагында бездә уен бар иде, Денди. Булдымы сездә Дендида? Марио уйнаган идек. Марио, анда сикереп тик акча җыясың. Ләкин махсус бүлмәләр бар. Бер бүлмәгә керсәң, аны беркем белми аны. Керсәң, анда алтын тулган. Хәтерлисезме? Бу Рамазан сыман. Бу бүлмәләр Рамазан кебек. Бер хәрәкәт кылсак, күп итеп савап бирелә безгә. Күп итеп савап бирелә. Ләкин кайбер кеше аны белмичә уза. Хәзер дә шундый без хәлдә, шундый ук хәлдә кайбер кешеләр урамда йөри. Алар Рамазан турында хәбәрдар түгел. Рамазаныбызны белмиләр. Алар өчен март кына. Савапны ала алмыйлар, гөнаһны гына җыя алалар. Чөнки гөнаһ барыбер теге килә, ләкин савапка ия була алмыйлар. Аллаһка шөкер, без сезнең белән Рамазанны таныйбыз. Бер хәрәкәт кылсак, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи хәдистә әйтә: "Мен сама Рамазан, кем Рамазанда уразада булса." Икенче риваятта: "Мен кама", кем аны кыямда үткәрсә. Өченче риваят бар: "Мен кама ләйләтул кадр", кадр кичәсен гыйбадәттә үткәрсә. Ләкин ике шарты бар: иманан ва ихтисабан. Иман белән бергә һәм Раббыбызның мәрхәмәтенә өмет иткән хәлдә уразада булса, яисә кыямда булса, "Гуфира лаху ма тaqaddama min dhanbihi", аның баш гөнаһлары гафу ителер дип әйтә. Аның баш гөнаһлары гафу ителер. Һәм Аллаһка шөкер, Рамазан дигән мәдрәсәгә кирдек. Күп дәресләр, сабаклар алдык. Мисал өчен, суның ипинең кадерен аңлый башладык. Икенче дәрес сәхәргә торгач, нинди дәрес алабыз? Димәк, без иртәнге намазга да тора алабыз икән. Иртәнге намазга торырлык кешебез бар. Ураза вакытында, димәк, без нәфесләребезгә юк әйтә алабыз икән. Нәфесләребезне үзгәртә алабыз икән. Безнең нәфес ул бит бар, эго. Аны үзгәртә алабыз икән. Үзебезгә юк әйтә алабыз. Чөнки тәфсирдә шулай килә. Кайчан да Раббыбыз нәфесләребезне барлыкка китерде, яралты. Шундый сорау бирә: "Мен ана ва мен анта", син кем, мин кем? Нәфес тәкәбберләнеп: "Ана ва анта", син иде, мин кем булсам? Раббыбыз аны ул белән газаплый. Кабат сорый: "Мин кем, син кем?" Ул кабат: "Мин инде, син кем булсам?" Сул белән газаплый. Барбер тәкәбберләнә. Азагында кач калдыра. Һәм бу сынаудан соң кабат сорый: "Мен ана ва мен анта", бу ишракта нәфес: "Анта Раббур Рахим ва ана абдукал аҗиз", син минем мәрхәмәтле Раббым, мин исе синең гаҗиз кулың дип әйтә. Ягъни нәфесләребез Рамазанда гына үзгәрә ала. Чөнки аның укытучы юк. Шайтан китте.